Хөрмәтле кеш мөхтәрәм телевизор караучы дусларыбыз, эфирда тул буйлары бүген 1 июль дүшәмбе. Җәйге матур көннәр күңелләребездә якты хатирәләр генә калдырсын дигән матур теләкләр белән бүгенге программабызны яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Сабантуй дуслык бәйрәме узган шимбә көнне без 4нче Бөтенрәсәй авыл Сабантуен билгеләп үттек. Бөтенрәсәй авыл Сабантуе алдыннан районда күп чаралар узды. Мәшһүр шагыйребез Габдулла Тукайга бюст куелды. Дистә елдан артык вакыт төзелгән җәмигъ мәчете ачылды. Күптән түгел районда 200нче бала дөньяга килде. Булар турында тулырак итеп алдагы минутларда. Халкыбызның элек-электән килгән матур гадәте бар. Җир куенына алтын бөртекләрне салгач, Сабан туен бәйрәм итәргә җыенабыз. Сагынып көтеп алган халкыбызның гореф гадәтләре, йолалары, җырлары һәм биюләре бергә кушылган хезмәт һәм ял бәйрәмен быел без Бөтенрәсәй күләмендә билгеләп үттек. Берничә атна буе коры эссе белән куркытып торса да, бәйрәмгә көннәр менә дигән булды. Кояшы һәм саф җилләре белән каршы алды төрле яклардан кайткан кунакларны барда җире. Дорогие друзья и гости праздника! Приветствуем вас на Всероссийском сельском Сабантуе, на гостеприимной земле Пермского края, в селе Барда. 4нче Бөтенрәсәй авыл Сабантуеның дәрәҗәле кунаклары итеп Пермь крае губернаторы Виктор Басаргин, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов чакырылган иде. Иртә белән алар яңа ачылган җәмигъ мәчетендә Габдулла Тукай паркында булдылар. Соңыннан хөрмәтле кунаклар җыен мәйданына юл алды. Пермь крае Татарстан һәм Башкортстан Республикасы кварталларында кунак булды. От чабышларын һәм милли көрәшне караганнан соң Виктор Федорович та Рөстәм Нургали улы да бәйрәмнән яхшы тәэсирләр белән китүләр Барда төбәгендә узучы 4нче Бөтенрәсәй авыл Сабантуеның югары дәрәҗәдә үтүен билгеләп, киләчәктә әлеге чара ике төбәк арасында булдырылган дуслык күперенең һәм икътисади бәйләнешләрен тагын да ныгытуга ярдәм итәчәгенә зур өметләр баглауларын белдерделәр. В Пермском крае всегда рады гостям. Здесь более 140 национальностей живет. В мире, в дружбе, в стабильности. Мы уверены, что этот праздник подарит нам очень много талантливых людей. Мы уверены, что этот праздник внесет свою лепту в развитие Пермского края, в развитие Бардымского района. Мы уверены, что здесь будут появляться новые творческие силы. Уверены, что будут рождаться дети, которые любят свою страну, любят свой район, любят свой край. И этот праздник будет всегда с нами. Быелгы елларда Сабантуй 50 Россиянең 50 өлкәсеннән артык һәм 23 илдә үткәрелә. Менә бу Сабантуйларны без үзебездән татарлар һәм башкалар үзләренең эчтәлеген, гореф-гадәтләрен, дуслыкларын, мөмкинлекләрен күрсәтә торган бәйрәмебез. Һәм без менә бүген Башкортстан башкалар белән бергә менә Барда өлкәсендә татар белән башкорт менә дистәләгән ел бергә дус яши. Һәм без гел шулай матур итеп дус яшәргә тиеш. Сезгә исәнлек, саулык, Сабантуйны матур итеп үткәрергә һәм киләчәктә дә күрешергә насип булсын безгә. Сабан батырларына алдынгы җитәкчеләр, механизаторлар, терлекчеләргә кадер хөрмәт күрсәтү, аларны бүләкләү һәр Сабантуйның иң күркәм мизгеле. Быел авыл хуҗалыгы алдынгыларын хөрмәтләү тантанасы кече сәхнәдә узды. Язгы кыр эшләре йомгаклары буенча иң нәтиҗәле эшләүчеләр булып танылган Новая жизнь, Мир, Триумф хуҗалыкларының Сабан алдынгылары һәм бер төркем авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре көчле алкышлар астында сәхнә түренә тезелеп бүләкләр алды. Сабантуй бәйрәмен атлар чабышыннан башка күз алдына да китереп булмый. Халыкта хәтта ат чабышыннан башка узган Сабантуе гармонсыз туй кебек дигән әйтеме дә бар. Быел ат чабышы бик тә дулкынландыргыч, дәртләндергеч мизгелләргә бай булды.
Шабыш 5 төркемдә узды край губернаторы призларына Әбу Шевроле Нива машинасы иде узган заездә Пермь краеннан символика кушаматлы атта Николай Шишерин, крестьян фермер хуҗалыгыннан Сергей Пономарев финишка беренче булып килде. Ерак арага йөк ташу буенча узган ярышта да шушы хуҗалык атында чабучы Алексей Югов җиңүче булып һәм Лукойл Пермь җәмгыяте призы икенче Шевроле Нива автомашинасы белән бүләкләнде. Башкортстан Республикасыннан Рөстәм Сәйдгалиев, Чайковскийдан Юрий Пермяков 2 заезд җиңүчесе булды. 4-нче Бөтенрәсәй авыл сабан туен милли көрәштә абсолют батыры исемен Татарстан Республикасы егете Радик Файзуллин яулады. Ул тәкә һәм Лада Калина машинасы белән бүләкләнде. Бардага килдем беренче тапкыр. Да, бик матур икән. Бик шадым, татар бар күп икән. Бик күңелле. Үзебезнең кешеләрне каршы алды. Матур итеп көрәшләрендә, сабан туйларында матур үткәргәннәр. Ат чабышлары бик шады. Көрәш бик честный булды. Бик матур. Сабан туйы кызганнан кыза барды. Халкыбызның борынгы заманнан бүгенге көнгә кадәр килгән традицион ярышлары һәм шаян халык уеннары, капчык киеп, йомырка белән йөгерү, авыш һәм туры баганага менү, көянтә белән су ташу, шүлмәк вату, дәртле биюләр, уен, көлке, алкышлар һәм бүләкләр бер-берсен алыштырып кына торды. Теләүчеләр көнүзен сәхнәдә барган концерт карады. Татарстан һәм Башкортстан Республикасыннан килгән танылган эстрада йолдызлары, Пермь крае иҗат коллективлары, районыбызның сәнгать осталары чыгышы бәйрәмгә ямь өстәде. Мәдәни өлешне әзерләүгә 400-дән артык артист җәлеп ителде. Гомумән, бәйрәмдә Рәсәйнең 20 төбәгеннән кунаклар катнашты. Хөрмәтле дуслар, 4-нче Бөтенрәсәй авыл сабан туена багышланган тулы тапшыруыбыз җомга һәм шимбә көнендә эфирга чыгачак. 20 сәгатьтә сезне экраннар алдында көтеп калабыз. Дәвам итәбез. Бардалыларда бик күптәннән Габдулла Тукай исемен мәңгеләштерү йөзеннән шагыйребез һәйкәле булдыру турындагы уй күптән туган иде. Һәм менә 28 июньдә Барданың Советлар урамында элекке гимназия бинасы каршындагы мәйданга милләтебез горурлыгы, халкыбызның мәшһүр шагыйре Габдулла Тукай бюстын ачу тантанасы булды. Бездә бүген тагын бер ям артты. Күркәмләнде ничек качмакты. Зиннатулла хәзрәт туган җиргә шурлар аша оныгы кайтты. Кайтты димик, ул ел безнең белән яшәсәк тә читтә, еракта, кай тарафка гына сибелсәк тә, Тукай моңы булды йөрәктә. Халкыбызның бөек шагыйре Габдулла Тукайга булган олы ихтирам, аның шигырьләренә, җырларына, әкиятләренә карата мәхәббәт хисләре безнең һәммәбезгә кичкенәдән ана сөте белән салынган. Белгәнебезчә, татар халкының символы дәрәҗәсенә күтәрелгән бөек шагыйрь Габдулла Тукайның нәсел тамырлары, туганлык җипләре Барда белән тоташкан. Шагыйрьнең әнисе ягыннан бабасы Зиннатулла Әмиров безнең районда туган. Тантанада Барда муниципаль район администрациясе җитәкчеләре, Татарстан язучылар берлеге вәкилләре катнашты. Габдулла Тукай әйтерсең ул мәгърур диңгез уртасындагы бер кыяны хәтерләтә. Мин аны шулайрак күрәм. Әлеге кыяга нинди генә җил тавыллар кагылмады. Нинди генә гарасатлы дулкыннар аңа бәрелмәде. Ләкин нинди генә елларда Габдулла Тукайның кыйммәтен төшермәде. Еллар узган сайын ул үзенең яңа яклары белән безнең алдыбызда ачыла бара. Мин әйтер идем, Габдулла Тукай бөтен дөнья буйлап сибелгән татар халкының тулы вәкаләтле бер вәкиле дип. Пермь краенда милли матбугатны үстерүдә татар әдәбиятын пропагандалауга зур өлеш керткән Идият Ашировка, Эльмат Уразовка, Гыймран Кәримовка, Гендалибә Ажгихинага һәм Кәүсәрия Нуруллинага Татарстан Республикасы язучылар берлеге исеменнән рәхмәт хатлары тапшырылды. Тантанада катнашучы татар әдипләре үзләре иҗат иткән шигырьләрен укып, бардалыларга чын мәгънәсендә шигъри бәйрәм бүләк иттеләр. Ана җаны ұшып йөри күктә, ятим улы өчен түр эзләп, кыска гына гомер шәме яна, йолдыз җилләрендә дерелтәп, курла дөнья салкыныннан яңа гына туган бала да, уйлап куям бөек туңышыны, җылы эзләп кайта салага. Гомер буе әйтелмичә йөргән,
әйтер сөзім әйтәм дусларым, жердә, күктә, суда, утта һәм дә кояшта бар Татарстаным. Яула, даула, шаула син дип түгел, аңла син дип әйтәм дошманым, син күтәргән кашыктагы ашта күтәрелә Татарстаным. Киләчәктә укучылар һәм шигърият яратучылар һәйкәл янына бәйрәмдә килсә, мондый көннәрдә әниләр балалары белән ял итә алачак. Сөекле шагыйребез Габдулла Тукай паркы Барданың иң истәлекле урыннарының берсенә әйләнер дип көтелә. Районнарыбыз авылында мәчетләребез ачыла тора. Район үзәгендә җәмигъ мәчете төзелә башлауга да шактый озак вакыт үтте. Иман йортын тантаналы ачу 4-нче Бөтенрәсәй авыл Сабантуй алдыннан узса да, ул инде күптән райондашларыбызның рухи, дини мәркәзенә әверелде. Җәмигъ мәчетен ачу тантанасына край үзәгеннән районыбыз авылларыннан бик күп халык җыелды. Җәмигъ мәчетенең беренче ташы салынуга 10 елдан артык вакыт үтте. Районыбызның дини һәм рухи үзәге булачак җәмигъ мәчете бүген ниһаять ачыла. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Җәмигъ мәчете тантанасы 28 июньдә 10 сәгать 30 минутта Коръән сүрәләрен укудан башланды. Көтүп алынган тантанага зыялылар, аксакаллар, хәзрәтләр, районыбыз авылларыннан дин кардәшләребез җыелды. Монда Пермь крае мөфтие Мөхәммәд Гали Хаҗи Хуҗин, Татарстан һәм Башкортстан дин әһелләре, Күнгөр, Октябрьск, Уен, Куйда районнары мөхтәсибләре, район имамнары кутлау сүзләре белән чыкты. Газиз ва газиза булган кадерле мусулман кардәшләрем, сезне шушы Сәйдул Әйям ва Хаҗил Мәсакин булган җомга көнендә, җомга вакытларында шушы мәчет ачылышу тантанасында Аллаһ Тәгаләнең һәр ике дөньясындагы зөксез сәламын, рәхмәт бәрәкәтләрен юллый торган сәламы белән сәламлыймын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Аллаһ Раббымыз шушы эшләребезне башлаганда шикелле ахырында хәйре белән кылып, бу мәчет кыямәт көненә кадәр өстеннән азан тавышы ишетелеп, эчендә Коръән сүзләре ишетелеп, һәм гаделлек, сафлык, тырышлык, тәртип, әхлак, әдәп белән гамәл гыйбадәттә шушында булган халыкларда булып, һәм бөтен тирәюндә булган халыкларга күңелләренә ышаныч, өмет уятып, әдәпкә, тәртипкә өндәп гамәл итә торган, Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кыла торган, дин гыйлемен ала торган урын булып, шатлык өләшә торган урын булса иде. Открытие мечети – это самое благородное, самое прекрасное событие в жизни мусульман. Мечеть является центром жизни татарского мусульманского села. Издревле мусульмане начинали свою деятельность, начинали распространять благо, добро, свет, начиная именно с мечети. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, когда переехал в Медину, первым делом основал мечеть. Это указание на то, что мечеть является особенно важным, выделенным событием в нашей жизни. Барлык кунакларны район мөселманнарын бу шатлыклы көн белән район хакимияте башлыгы Сергей Ибраев, Җәмигъ мәчетенең попечительләр советы рәисе һәм бу мәчетнең беренче ташын салучы Риф Исмагыйлов җылы кутлауларын җиткерделәр. На территории нашего района ежегодно открываются мечети. Это очень важно для культурной, духовной жизни не только взрослого поколения, но и подрастающего. Ведь от того, какие основы мы сегодня заложим, зависит будущее нашего района. Я уверен, что Бардымский район и в дальнейшем будет становиться культурным, духовным, нравственным районом, где живут самые светлые люди. Шулай ук мәчет төзелешенә үз өлешләрен керткән райондашларыбыз, читтә яшәүче якташларыбыз һәм килгән кунаклар тәэсирләре белән уртаклашып мәчеткә соклануларын белдерделәр. Тантана барышында халык җырлары һәм мөнәҗәтләр әйтүдә нур өстенә нур өстәде. Соңыннан кунаклар 2 рәкъәгать мәчет намазын укырга мәчет эченә узды.
Яңа ачылган Аллах йорты дини үзәк кенә түгел, яшь буын өчен әхлакый тәрбия үзәге дә булсын. 27 июньдә Җиңү мәйданында Рәсәй эшмәкәрлеге көнен билгеләү һәм бөтен Рәсәй авыл сабантуй уңаеннан Казанышлар ярминкәсе үтте. Ярминкәдә районның кече һәм урта эшмәкәрлек субъектлары җитештергән продукцияләрен тәкъдим итте. Ярминкәдә Арсланов крестьян фермер хуҗалыгының ит продукциясына сорау зур булды. Шәхси эшмәкәрләрдән Найля Шамгунова чибиләр, тавык, коз бәбкәләре, цесарка йомыркалары, Физия Акбашева, чәкчек һәм башка кондитер әйберләре, Илдар Тляшев җиһазлар, Әлмәтовның агач эшкәртү цехы ишекләр, баскыч һәм култыксалар тәкъдим итте. Барда авылында яшәүче Эмиль һәм Инзилә Мәсәгутовлар гаиләсен шушы көннәрдә ЗАГС бүлегенә чакырдылар. Юк, балдаклар алышырга түгел, башка күңелле сәбәп белән аларның уртак мәхәббәт җимешләре уллары Әмир быел районда 200-нче бала булып туды. Бәхетле ата-ананың шатлыгын безнең хәбәрчеләребез дә уртаклашып кайтты. Это у нас уже второй ребенок, тоже мальчик. Назвали мы Эмир. Готовились мы заранее уже имя, подбирали все. Вот у нас появился он, долгожданный. А что это имя означает? Эмир правитель, руководитель, главенствующий. Какие у вас будут пожелания ребенку? Самое главное здоровье, счастье, удачи и чтобы был для нас радостью. Счастливой семьи, чтобы был сильным, здоровым, главное. А там уже посмотрим на дальше. Әмир Барда район шифаханасында 3 килограмм 300 грамм 54 сантиметр булып дөньяга килә. И хотелось бы поблагодарить заведующую родильного отделения Цыплакову Любовь Павловну. Обслуживание роддома и медперсонала было на высочайшем уровне. И всех призываю рожать у нас в Барде. Рафис һәм Наҗия Башировлар 2013 елда гына да 3 мәртәбә картәни һәм картәти булганнар. Әмир аларның 7нче оныгы. Иман юлында яшәргә булсын аларга. Әти-әниләренә мәхәббәтле, киң, тиң тормыш телибез. Балаларын исән-сау үстереп, якты тормышка җиткезсеннәр. Балалар аларга карта шәфкатьле булсыннар. Без, конечно, картәти тоже аларның шәфкатьле булуларын, таза сау булуларын, мәрхәмәтле булуларын телибез. Бәхетле тормыш юллары аларга. Бәхетле ата-анага ЗАГС хезмәткәрләре тантаналы рәвештә уллары Әмир Мәсәгутовның тууы турындагы таныклыгын тапшырдылар һәм изге теләкләр теләделәр. Эмиль һәм Инзиләгә нәниләренең якты дөньяга тууының изге вакытка, изге минутка туры килеп, бәхетле һәм сәгадәтле булуын телибез. Хөрмәтле телетамашачыларыбыз, тапшыруыбыз ахырында игътибарыгызга белдерү җиткерәбез. Җәйге ялга китүебез сәбәпле 8 июльдән август аена кадәр җирле телевизион һәм радио тапшырулар вакытлыча тукталып тора. Шушы белдерү белән бүгенге программабызны төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз. Икенче июль сишәмбе көнне аязучан болытлы һава. Атмосфера басымы 752 мм, дымлылык 66%. Җил төньяк көнбатыштан секундына 3 метр тизлектә, температура көндез 25, төнлә 10 градус җылы. Мәгълүматлар интернеттан алынды.